Республика парламенты комитетлары узып баручы ярты елдагы эшләренә йомгак ясый башлады. Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе Ойрат Зарипов матбугат конференциясе уздырды. Туган телләр елына багышланган чараларны тормышка ашыру, сайлаучылар белән эшләү, мәдәният, мәгариф һәм мәгълүмат сәясәте турындагы төп законнардагы үзгәрешләр. 6 утырыш булган 27 доклад, оннарча закон проекты әзерләнгән. Парламентарийлар, профильле экспертлар белән берлектә мәдәният, мәдәни мирас объектлары, мәгариф турындагы законнарга тиз арада үзгәрешләр керткән. Дәүләт думасындагы коллегаларына мәгълүмати технологияләр һәм мәгълүматны яклау турында федераль законга төзәтмәләр кертергә тәкъдим иткәннәр. Моңа Казанның 175-нче гимназиясендә булган фаҗигале вакыйгалар сәбәп булды. Масса күләм мәгълүмат чараларында һәм социаль челтәрләрдә җинаять турында деструктив мәгълүмат тарала башлады. Социаль сәясәт комитеты әгъзалары белән берлектә республика мәктәпләрендә укучыларны кайнар ризык белән тәэмин итүне оештыруны да җентекләп тикшергәннәр. Бу эш республикада гадәти система буенча алып барыла. Президент карары белән мәктәп ашханәләрен төзекләндерү һәм җиһазландыру өчен бюджеттан өстәмә акча бүлеп бирелде. Әлеге юнәлештә эш дәвам итә.